Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, barcha maqtav hamd sanalar bizni yo'qdan bor qilib, turlidan turli ne'matlarin berib, adam bolalarini suyundirib, shodlantirib turgan Allah subhanahu va taala bir o'zigagina tegishli. Ham endi turibizdan chiqqan salovat shariflar da alamlarga rahmat yuzidan bizga o'rnak bo'laroq jibarilgan suyukli payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ruhina, uning ahlul baytine salovat shariflar borib erishsaydi. Alhamdulillah, tag'in Ramazon oyining barakatli, xayrli kunlarin ro'zada o'tkazdik. Alloh subhanahu va taolo tutgan ro'zalarimizni qabullardan qilsin. Hamda Ramazon oyining ham shu ro'zaning foydalari turunda сөйләшүне davom etamiz. Mansur Hazrat aytgani bitinde әле күпме сөйлибез, уразаның файдасын санап бетерә алмыйбыз дип шулай бит. Бүген дә инде шушы уразаның бик тә бер әһәмиятле адам баласының шушы күңел яшәешен төзәтә торган, тәртипкә сала торган бик зур файдасы бар. Әле бит инде сөйләшеп утырганыгыз эшкерсезлек дип шулай бит. Шушы эшкерсезлек, ихласлык, искренность. Ураза бик каты кешегә тәэсир ясый шушы ихлас булуга. Ягъни эшкерсез булырга. Нәрсә ул ихлас, эшкерсез дигән сүз? Ягъни гамәлеңне эшләгәндә, син намаз укыйсыңмы, ураза тотасыңмы, мәчеткә берәрне ярдәм кыласыңмы, яки менә эскәмия алып бирәсеңме, мәчеткә такта алып бирәсеңме, фәрдә кырасыңмы, шушы минбарны ясатасыңмы, син шушы эшең сәбәпле телисең бары тик бер нәрсә генә. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын. Аллаһ Тәгаләдән әҗр савап. Всё, бетте. Сиңа кирәкми кешеләрнең мактауы да, сиңа кирәкми кешеләрнең хуплауы да, сиңа кирәкми кешеләрнең белүе дә, танылуы да. Безнең кызганычка каршы капма-каршысы, шулай бит. Без бер нәрсә эшләдек икән, көтеп утырабыз, рәхмәт әйтерләрме икән инде, мине мактарлармы икән, гәзиткә безне язып чыгарырлармы икән, шулай бит. Менә шушы кешенең мактавын көтү, яки кешедән берәр гамәл кылып, Аллаһ Тәгалә турында аның әҗрен дә, аның ризалыгын да теләмичә, вообще аны уйламыйсың. Бары тик телисең икән менә кешедән шушы мактау, хуплау, башыңнан сыйпау, маладис дип әйтү, безнең шушы гамәлебез нәрсәгә калырга мөмкин? Ноль. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда бирә. Бу дөньяда кылган өчен шушы әҗреңне, бу дөньяда кылган өчен шушы биргән садакаң сәбәпле инде Аллаһ Тәгалә дөньяны биргән мөмкин. Мәчеткә бирдең ди, син берәрне изгелек кылдың ди, яки берәр инвалидка, берәр мохтаҗга ярдәм иттең ди, берәр проблемасын чиштең ди, берәр әҗәтен капладың ди. Шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә сиңа сәламәтлек бирергә мөмкин, киремеңне арттырырга мөмкин, башка төрле яктан бирергә мөмкин. Бу дөньяда бирә. Изгелек кылдың икән, бу дөньяда юкка чыкмаячак. Әмма ахирәттә ноль, sıfır. Bir нәрсә булмаска. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, син бит моны дип әҗр савабы өчен эшләмәдең. Син бит бу гамәлне, шушы садаканы, шушы ярдәмне, шушы булышуны эшләдең бары тик шушы кеше өчен. Шушы кеше сине хупласын, мактасын өчен дип. Аллаһ Тәгалә менә дәлил итеп әйтәсе килә, Худ сүрәсен, менә моны истә кал, Худ сүрәсенең 15-16 аяты. Худ сүрәсенең 15-16 аяты. Исегездә калдыр. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, бик актуаль бүгенге көндә бу. Бик актуаль. Чөнки кайбер кеше була, хәзрәт, менә шуны хәтлек бирәм, анда исемне зикр итеп, гәзиткәме, статьягамы искә алырсың инде булышканны дип. Бер врачта сөйлиш, ни ди? Больница благотворительный инде, теге факир мискиннәргә бушка нитәләр, хезмәт куялар.
Мұқтаж списоклар бар, теге мұқтаж не гаиләләргә бушка карыйлар. Теге обследованиялар ясыйлар, системалар куялар, шунда благотворительный не больниц. Һәм бер бай килде ди. Берәр хаҗәтегез бармы дип әйтә. Бу гарәп илендә бу. Бездә түгел, гарәп илендә инде. Укыган вакытта сөйләгәннәр. Әйе, безнең менә теге полный не тикшерә торган кешене нидер кыйбатлы, әлләнчә 2 миллионда күпме, анда шуны бик кыйбат инде. Суммалы аппарат кирәк безгә кешеләрне тикшерергә ди. Ярар ди, мин алып бирәм ди, проблема түгел ди. Реквизитларын әйткәннәр, бухгалтерны әйткән, маңа күчергән. Но мен бер шарт ди. Бу шәһәрнең газетасына ди, рәхмәт йөзеннән ди, минем исем, фамилияны язып ди. Менә шуны больницка шунда алдык, шу фәлән булышты дип, язып чыгарга дип условия куйды ди. Безгә сөйләүче әйтә инде, бу дөньяда Аллаһ та бирә, но ахиратта ноль калачак. Ни өчен? Чөнки максаты ди, үзен мактату иде ди. Әйе, биргән өчен 2 миллион өчен, бәлки прибыль дә алыр ул, башка төрле бу дөньяның файдасын алыр, әмма ахиратта ноль калачак. Ни өчен ноль калачак? Менә Худ сүрәсенең 15-16 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мен кана юридул хаятад дунья ва зинатуха, нуфи илейхим аъмалухум фиха ва хум фиха ла юбхасун." ди. Карагыз, кимдә бу дөнья тормышын һәм аның зиннәтләрен теләсә ди, biz аларның андагы дөньядагы гамәлләрен үзләренә киметмичә бирербез ди. Менә без бу дөньяны теләп, берәрнең гамәл эшлибез икән. Шулай бит? Гадәттә безнең шушаны айтып кала инде. Намаз укыйбыз, сәламәт булыр өчен ураза тотабыз, сәламәт булыр өчен садака бирәбез инде. Күбрәк акча кирсен өчен дип шулай бит? Бик сирәк кенә безнең күңелдә уяны әҗр савап, Аллаһның ризалыгы, ахират дигән әйбер. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Һәм алар анда һич өлешсез калмаслар ди. Алдагы сүзләрдә әйттем бит. Нәрсә генә, нинди генә изгелек бу дөньяда кылсаң да, өлешсез калмыйсың. Бу дөньяда Аллаһ бирәчәк. Кабатлап тормыйм инде. Әмма карагыз. Әмма ди, улаикаллазина лайса лахум фил ахирати илля ан-нар ва хабита ма санау фиха ва батилун ма кану яъмалун ди. Әмма ди, ахиратта ди, кем инде Аллаһ өчен эшләмәде икән бу гамәлне, дөнья өчен эшләде икән. Әмма ди, ахиратта ди, аларга уттан башка бер нинди дә нәрсә булмас ди. Аларның анда дөньяда эшләгәннәре ди, ахиратта юкка чыгар ди. Бу дөньяда кылган гамәлләре ди, буш ди, файдасыз булыр ди. Җәмәгать, ихласлык шундый бик мөһим әйбер. Һәм ул иң авыр. Менә аны күпме генә сөйләсәң дә, күпме генә искә төшерсәң дә, бик авыр. Теге бер галим әйтәч, бүгенге көндә ди безнең ихласлыгыбыз ди, шикерсезлегебез ди. Үзе ихласлыкка мохтаҗ ди. Карагыз, нинди тирән мәгънәле сүзләр. Безнең ихласлыгыбыз ди, үзе ихласлыкка мохтаҗ ди. Кайбер кеше әйтәсең, кардаш, ихлас күңел белән эшлә. Ихлас ди, мин Аллаһ ризалыгы өчен. Кеше кем дип мин ихлас дип әйтә икән, ул автоматик ихлас түгел ди. Чөнки ихлас кеше бер кайчанда мин ихлас дип әйтми ди, ул гел борчыла ди, ихлас микән соң? Аллаһ кабул итте микән бу гамәл? Мин мунафиq түгел микән? Мин икейөзләнеп кенә кешегә ярарга тырышып йөрмим микән дип гел күңелен тырнарды шушы кылган гамәле ди. Умар радиллаһу анһу Cennet vaqda aytilgan. Bu uramdan bolsa şeytan вообще bu yaqdan baray. Әмма turmuşu bu dünyadan ketkenşi, turmuşu üzülgenşi ahalik нәрсә өчен борчылды? Гел сорады, мин мунафиq түгел микән? Мин икейөзле түгел микән? Мин ихлас микән дип. Җәннәт вакыйда әйтелгән бит инде. Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, шайтан икенче юлдан йөри дип. Теге Пәйгамбер саллаллаһу бит сахабага бирә бит списокларны, теге мунафикларны, икейөзлекләрне. Пәйгамбер саллаллаһу бер сахабага список бирә. Аллаһ Тәгалә хәбәр итә дә, кемнәр икейөзле кешеләр. Мунафиклар.
тышлыктан йөри алар теге, әйбәт, мөселман дип, күңелләрендә имансызлык ята, күфрлек ята, дин әһелләреннән теге диндар кешеләрдән көлү ята. Шуның списогын бир. Гомар радиллаһу анһу шушы сахабага барып нишли? Сорый. Мин бу списокта юкмы ди. Карагыз, сахаба җәннәт вагызы әйтелгән. Курка үзе өчен мин мунафик түгел микән? Мин ихласлысыз, икейөзле кеше түгел микән? Без бүген бер-ике генә кичкенә изгелек эшлибез, юк. Җәннәт билеты үзен кисәдә шикелле, шулай бит. Һәм шуңа да менә Коръәнгә карасак, бик күп аятлар адам балаларының гыйбадәтне ишкерсезлеккә, искренность, ихласка чакыра. Зумар сүрәсендә алсак, фә'будиллаһ мухлисина лаһуддин. Аллаһның үзенә генә ихлас гыйбадәт кылыгыз ди. Кайбер вакытта бит мәчеткә киләсең син. Мәчеткә килергә тиешбез. Аллаһның ризалыгын алыйм әле 27 савап бирә бит Раббыбыз дип. Biz килергә мөмкинбез. Күрше бара, яра бармасам, күрше каршында уңайсыз инде барыйм инде дип. Шулай бит. Берәрсе әйтә, нишләп килмәдең? Тагы иртәгә әйтер инде, барыйм инде дип. Я хәзрәттән уялып килә ул шулай бит. Ягъни гел безнең изгелекләр, гыйбадәтләр бәйле кеше белән. Кеше нәрсә әйтер икән? Бу нишләтер икән? Әмма Аллаһ Субханаһу ва Тааля нәрсә ди? وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Allah tarafından buyuruldular ди, әмер иттеләр ди. Allah ризалыгы өчен генә ислам динен тотырга. Кеше өчен түгел, Allah ризалыгы өчен генә. Аллаһка гына гыйбадат кылырга һәм аңа итагать итәргә, намаз укырга, закат бирергә, дөрестлектә хак дин шушыдыр. Ихлас. Шушыдыр ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Инналлаһа ди" Сахих хадисләр җыентыгында килә: "Инналлаһа ла яқбалу минал амали илля ма канаху халисан ва бту'я бихи вajhuhu." Аллаһ Тааля ди бер гамәлне дә, бер эшне дә, бер изгелекне дә, бер хәерлелекне дә ди кабул кылмый ди илля дә мәгәр ихлас булса гына ди. Шушы гамәлендә Раббысының әҗр савабын өмет итү булса гына ди. Һәм менә беләбез бит әле, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм шәфаәт кылачак, шулай бит? И Раббым, бу минем сөннәтемә иярүче. Мин алып килгән дин белән яшәүче. Гафу ит, Раббым, җәннәтләреңә кертсәң иде дип шәфаәт кылачак. Бөтенебез дә беләбез. Шулай бит? Аллаһ Тааля һәр барчабызга Аллаһ Тааля Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм шәфаәтен насыйп итсен. Бу иң зур Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә генә хас булган шәфаәтчелек. Шулай бит? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм шәфаәт кылачак үзенең өммәтенә, аңа иярүчеләргә. Әмма нәрсә ди? Әгәр дә без Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм шәфаәтенә лаек булып безне яклавын теләсәк, нәрсә кирәк икән? Нәрсә ди Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм Бухари җыентыгында килә торган хадистә: "Ас'адан наси биш-шафаати яумал қияма ман қала ла илаха илляллаһ халисан мин қалбихи." Минем шәфаәтемә лаек булады шундый кеше генә ди. Кем ди? Ихлас күңелдән ла илаха илляллаһ калимасын әйткән кеше ди. Ягъни ихлас күңелдән, чын күңелдән Аллаһ Таалядан башка күңелләрне бәйләп, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы бер зат юк дип әйтсә, ихлас күңелдән, Аллаһтан гына өмет итсә, Аллаһтан гына курыкса, Аллаһтан гына сораса, Аллаһка гына тәвәккәллек кылса, Аллаһтан гына әҗр теләп эшли икән, ла илаха илляллаһ. Уйларга кирәкми ла илаха илляллаһ, менә ул Аллаһка гына намаз уку дип. Күңелләреңне Раббың белән бәйләп яшәү. Бөтен тормышың бәйләнеш кем белән? Аллаһ Тааля белән. Кичә бер кардәш белән сөйләшеп утырдык. Машалла. Шатланасың кеше аңлагач. Хәбит инде санкциялар ниләр теге ул әзрәкте международный белән шөгыльләнә инде. Чит илдән кертә теге төрле общественлар ниләр инде.
Шундай зур-зур огроменный компаниялар дей, миллиардный оборотлар белән дей. Все дей, кірте алмайлар дей запчасти, все дей ишекләр ябы. Мен бер мелкий гына инде шабашник дей инде. Алар кірте алмаганны мин кертәм дей. Һәм уйлап карым, смотри, какой я умный дип. Нинди зур компания, корпорациялар эшли алмаганны мин кичкенә генә бер контора дей. Монда да күпме запчасть кертә дей. Техникаларга, ниләргә дей. Үземнән куеп утыра башладым дей. Кара нинди умный икән мин дип. Какой я смышленный дип. Төрле юллар табып, нитеп, инде ялганлап нитеп түгел, все честно, ак юл белән, как говорится. Вот. Аннары җиргә төштем, тукта әле ди. Бу бит миннән түгел ди. Бу бит бары тик Аллаһның миңа карата булган рәхмәте ди. Аллаһ Тәгалә ди тегеләргә япкан ди. Миңа ачкан ди, юлларын ди. Аңладым, бу бит милость Аллаһы ди, бу бит Аллаһның рәхмәте ди миңа карата ди. Шундый все ди, җиргә төштем ди. Үзем белән, минем тәҗрибә белән, гыйлем белән бәйләргә кирәкми, бу бары тик Аллаһ Тәгалә миңа ишеген генә ачты ди. Һәм миңа күбрәк шөкер итеп, күбрәк Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булып, күбрәк Аллаһ ризалыгы өчен изгелек кылырга гына кирәк ди. Әлхәмдүлиллаһ, шуңа шатландым. Кардәш өчен аңлаган шушы гамәл Аллаһтан икәнен. Ата без бит кайбер ата бер эш булып китсә, о дип мин шундый мин тегендә дип теге бурын шөйлә башлый. Юк, безнең яхшылыгыбыз өчен түгел. Просто Аллаһ безгә рәхмәтен бирә. Аллаһ безгә хәерлеген тели. Аллаһ биргән ниъмәтләрне санап китсәң, без аңа бөтенсенә шөкер итмибез. Вообще бигә шөкер итәбез без аңа. Һәм уйласаң, уйлап куясың бит, бер мул тормышта яшибез. Менә нинди шундый яхшылык эшлим икән мин, Аллаһ Тәгалә шуның хәтлек күп ниғмәт бирә. Шулай бүгенге көндә әлхәмдүлиллаһ, нәрсә киергә белмибез, нәрсә ашарга белмибез, проблема булган. Шуңа хәтлек изобилие эчендә яшибез. Һәм уйлап куябыз. Менә нинди яхшылыкларым өчен шуңа хәтлек Аллаһ Тәгалә бирә икән дип. Чынлап та уялып куясың, чөнки бит намазны да инде менә теге тәмләп, ләззәтләнеп, узак итеп 1 сәгать ашарга мөмкин без. Но кайсыбыз тәмләп, ләззәтләнеп 1 сәгать намаз укый ала, шулай бит. Ярты сәгатьтән соң инде авыз ачыла башлый. Битерәмә инде бүген юкма инде дип шулай бит. Менә шунда син 1 сәгать ашадың икән, 2 сәгать тәмләп, ләззәтләнеп, тагын укысыны я дип намаз укый алсам, менә бу инде чынлап торып Аллаһка рәхмәтле син буласың. Biz nefsini toyundırığa bizge azak, rahat kere. Əgəz də nəzərək kənə izgilik işlərgə kerek bulayken, biz ayak ara, bile orta başlay, şılay bit, başa orta başlay. Aşağında təmlə bir nərsə ortmay bizden. Bütün nərsə anlatılar. Hem, mənə bu ixlaslıqını buldurırğa səbəb, ettik bit, ixlas bulurğa kerek dedik, şılay bit. Mənə nərsə buluşalsın, hər vaqtda da uyav bulurğa kerek. İxlaslık bulmasa Allah ibadetimizni kabul etmey. Sen uylap qara, 2 milyon sarf etken dedik bittigi biznesmen. No Allah Teala etmey. Ne için? Çünkü Allah Teala Kur'an'da aytdı Hud suresinde. Ahirette bir narsa da bulmaydı. Kim bu dünyanı tilep birdi eken, zorsun mu bit? Zor. Ama ahirette bulmaydı. Namaz okuysan, kildin, nittin. 1 сәгатыңны сарыф итәң. Әгәр дә шунда син бу кеше әйтмәсен, бу кеше шулай әйтсен дип уй фикер туды икән, син бит 1 сәгать торганыңны ых-пых килеп, шулай бит, все җилгә шырдың, бер нәрсәсе дә булмый. Ни өчен? Чөнки Аллаһ юк иде монда. Аның ризалыгын теләү юк иде. Шуңа күрә иң беренче шарт без уйларга тиешбез, тукта әле. Күпме мин көч түгәм, мал сарыф итәм, вакыт сарыф итәм. Әгәр дә мин ихласлыкны булдырмыйм икән, бу гамәлем тузанга әйләнә дип, гамәлнең кабул ителүе турында уйларга кирәк. Һәм икенчесе, файда китерүче дә, зыяннан саклаучы да ул Аллаһ Тәгалә. Без кеше өчен нәрсәләр эшлибез икән, аның ризалыгы өчен, аның мактавын өмет итеп, аның рәхмәтен көтеп, кеше арасында таныласы килеп эшлибез икән, бу кеше бит асылда безгә
берни файда китерә алмый. Зыяннан да саклап кала алмый. Файда да, зыян да Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди менә Зумар сүрәсенең 43-44 аятларында. Кешеләр бит менә бу кайбер әйткәнем бит дәресләрдә дә иләренә җин теге путлар алып кайтып куялар, акчалы бакалар, ат дагалары куялар, һәм уйлыйлар менә шушы файда китерә яки зыяннан саклый дип, шулай бит. Әгәр дә инде без теге материаль нәрсәләргә карасак инде агач, акча агачлары утырталар, акча күбрәк кертә дип инде динер путлар куялар. Әмма Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, карагыз, Зумар сүрәсенең башта 43 аятында «Әмиттәхәзу мин дуниллаһи шуфа'a кул әвәләу кану ла ямликуна шай'ан ва ла яъқилун» ди. Әллә алар ди Аллаһтан башкаларны, пут суннарны, менә без әйттек бит инде, әле мисал китердек, шәфәгатьчи итеп алалармы ди. Бит ул нәрсәләрегез ди, шушы путлар, шушы сез уйлап чыгарган идолларыгыз ди, сыннарыгыз ди, һич нәрсәгә дә хуҗа була алмыйлар. Аларга гыйбадәт иткәнегездә, аларга гыйбадәт кылуыгызда алар белмиләр дә ди, аңламыйлар да, чөнки аларның акыллары юк ди. Бүген татар мусульман гаиләләрендә ихлас дип йөри, тора төрле путлар, агач өчен, зыяннан саклар өчен, күз тимәсен өчен, шулай бит. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аларның акылында юк ди, алар белмиләр дә ди, что сез аңа гыйбадәт кылсагыз, алардан акча сорыйсыз. Агач в шоке янда, каян акча бирә алам инде, мин утыртып куйдым, акча бирсен дип, шулай бит. Акылда юк, аңламый да ул. Сөйләштерсәң шулай дип әйтер, син дурак что ли, каян мин акча бирәм инде дип. Кислород бирә инде теге һаваны чистартансы. Һәм Зумар сүрәсенең 44 аятында нәрсә ди? «Кул лиллаһи шафа'ату җами'a, лаху мулку самавати вал ард, сумма илайһи турҗаун» ди. Әйтте аларга ди, шафаатның барчасы да ди Аллаһка хастыр ди. Күкләр һәм җир ди Аллаһның мөлке ди. Соңрак аңа кайтачаксыз. Димәк, Аллаһ гына патша, Аллаһта гына бөтен байлык. Шуңа ялварабыз икән, сорыйбыз икән, әллә инде путта түгел, ташта түгел, тимер кисәге дә түгел, агач та түгел, Аллаһ булырга тиеш. Бирүче дә ул, алучы да ул, саклаучы да ул. Нәрсәне булдырмыйча калдыручы да ул. Шифаны да Аллаһ бирә, шулай бит. Башка төрле явызлыктан да Аллаһ гына саклый ала. Һәм менә шушы ихласлык безне төрле гынахлардан, төрле гынахларга дучар булудан да саклый. Менә Юсуф пәйгамбәрне беләсез бит инде. Юсуф пәйгамбәр нинди матур егет иде, шулай бит. Һәм патшаның хатыны аның белән зина кыласы килде. Матурлыгына гаҗәпләнеп, ишекләрне ябып, әмма Юсуф алейхиссалам нәрсә диде? Мин Аллаһтан куркам диде. Ничек? Һәм шушы ихласлыгы сәбәпле мин Аллаһтан куркам, Аллаһның газабыннан куркам. Ихласлыгы сәбәпле нәрсә дип Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين ди. Biz ди аны ди аннан ди нашарлыкны һәм фәхишлекне этәрер өчен ди шушы гыйбрәтне күрсәттек ди. Зина кылырга теләде, нинди дәрәҗәле хатын, шулай бит. Әмма ихласлыгы сәбәпле шушы Юсуф пәйгамбәрнең нәрсә диде? Дөрестлектә бит ул сайланып алынган ихласлы кулларыбыздан иде ди. Шушы ихласлык сәбәпле Аллаһ Тәгалә нинди зур гынахтан саклады аны. Аллаһтан куркам ди, юк, андый адымга бармыйм диде. Һәм шул сәбәпле гынахтан. Шуңа күрә без булдыра алганча Аллаһ каршында ихлас булабыз икән, Аллаһ Тәгалә безне шундый зур гынахларга дучар булудан саклаячак. Караклыктандыр, анда ришвәттәндер, рибадандыр. Шушы юлга син якын булырга мөмкинсең. Риба куркынычлыгына төшергә, ришват куркынычлыгына төшергә, караклыкка. Әмма ихлас булса, Аллаһ Тәгалә шушыңа мохтаҗ итмичә башка ялда, башка юлларын ачып сине саклап калачак. Һәм ихласлык булу сәбәпле Аллаһ Тәгалә безнең башка гынахларыбызны гафу итә. Без фәрештә түгел, шулай бит. Ихлас булсак та без хаталанырга мөмкинбез. Кайбер вакытта инде ачуыбыз чыгып инде, кемдер сүгенеп куярга мөмкин.
Кемдер инде ашуғы нитеп, нендер рәнҗеш сүзләр әйтеп куярга мөмкин. Башка төрле нендер начарлыклар эшләргә мөмкин. Әмма әгәр дә ул ихлас булып кала икән, тели икән үзенең изгелеге сәбәпле, бары тик Аллаһның ризалыгын һәм әҗр савабын Аллаһ Субхану ва Тааля нәрсә ди? Карагыз. Тирмизи җыентыгында килә торган хадистә: "Я ибни Адам, эй Адам баласы" ди, Кудси хадистә килә. "Лау лaqaytani bi mala'il ardi khataya" Әгәр дә ди минем белән очрашсаң да, ягъни кыямәт көнендә ди. "Ла тушрик би шай'ан" миңа тиңдәшлек кылмыйчы, ягъни ихлас булып, Аллаһ белән бер кемне дә бер дәрәҗәгә куймыйчы. Шулай бит. Ягъни рия кылдың икән, ул кеше ширк бит. Рия нәрсә дигән сүз? Берәр гамәлеңне Аллаһ өчен түгел, кеше өчен эшләү, гамәлеңне күрсәтеп эшләү. Теге ишеткәнегез бардыр инде, теге мәчеттә алда бер кардәш утыра икән, артында сөйләшеп утыра: "О, машалла, ул бик тақвалы шундый кеше, теге гел намазга да иртә килә, намазларын да шундый узак итеп укый, Коръән да укый" дип. Теге бурылганда: "Әле мин уразада тотам" дип әйткән теге. Теге нәрсә? Изгелеген күрсәткән, шулай бит. Ягъни шушы изгелеге белән теләгән, изгелек эшләгән кеше бит ихластан яшерә. Сез уйлаганча, сез сөйләгәнчә түгел, җәмәгать, мин андый түгел дип, киресенчә үзен киметә ул, үзен мискин дәрәҗәгә куя. Бу күрсәтмәкче була мин әле ни дип. Шулай бит. Нәрсә ди? Миңа тиңдәшлек кылмыйчы, бимәләил ардын мәгфира ди. Мин аны ди, шушы бөтен гынаһын ди, гафу итәчәкмен ди, тиңдәшлек кылмыйчы, ихлас миңа гына гыйбадат кылып, миннән гына инде сораган булса ди. Димәк, әле ул безнең менә бит инде борчылабыз, шулай бит, гынаһларым күп, ничек Аллаһ каршына кайтырмый икән дип. Әгәр дә ихласлыкны саклап калабыз икән, шушы ихласлыгыбыз сәбәп булала Аллаһның газабыннан коткаруга. Һәм карагыз, менә ни өчен соң ураза? Чөнки без уразада шушы ихласлыкны тәрбиялибез. Менә уразада без гел сизәбез, Аллаһ кына күрә бит дип. Өйгә кайтабыз, шулай бит. Хатында, балада күрмәскә мөмкин. Я йокларга мөмкиннәр, я башка бүлмә шыпырт кына син ашарга мөмкинсең. Эшергә мөмкинсең. Әмма син үзеңне тәрбиялисең. Юк. Аллаһ күрә бит дип тыеласың. Ашау, эшүдән. Теге бер ни искә төшеп китте теге. Кеше шайтанга сылтарга ярата инде. Теге ураза тотканда, берәү күргәндә сарайга кирип шәм белән теге күкәй пешереп ашамакчы була икән. Исегездә алмасак теге. Шул искә төшеп китте. Моны ураза тотучылар: "Син нишсән астагфирулла, Рамазан аенда, ураза аенда күкәй ашамакчы?" Тикеп ташлаган: "Юк, шайтан бутады" дип әйтә теге. Шайтан әйтеп куйгандай, мин үзем аннан өйрәнеп тордым әле дип әйтә ди теге. Вот, шуңа күрә бөтен нәрсәне шайтанга сылтара кирәкми, кайбер теге ни булганда, кайбер нәфис шуныңга теге мәкрлек кылып куя. Шулай бит, даже шайтан да әйтә ди бит. Мин үзем аннан өйрәнеп тордым дип. Вот, булай искә генә төшеп китте инде. Ураза, менә шушы ихласлыкны тәрбияли. Кеше күрмәсә, Аллаһ күрә дип. Һәм без аны дәвам итәргә тиешбез Рамазан аендан соң. Нендидер гамәл кыласы килсә, менә телисең изгелек кыларга, шулай бит. Берәр инвалидка булышыргамы, берәр балаларның берәр шарасына өлеш кертергәме, берәр мәчетнең ремонтынамы, берәр инвалидка бер проблемасын шишергә телисеңме, яки больницага алып кайтырга, берәр лекарство алып бирергәме. Тулы икән шунда. Кая шушы изгелекне кылыйм әле, бәлки мактар, бәлки кеше арасында исемем таралыр. Син шул вакытта тукта әле. Аллаһ күреп тора бит. Уразада да ашау ичүдән тыелдым, Аллаһ күрә бит дип. Ни өчен соң монда мин үземнән шушы рияны тыя алмыйм? Аллаһ күрә, Аллаһ бирә бит әҗрен. Нәрсәгә миңа бу кешенең мактауы кирәк бит дип. Бер галим әйткән бит, мен гел сөйләм, гел әйтергә кирәк аны, мин үземә дә кирәк ул. Менә бу гамәлең ихласмы яки
riялым икәнен беләсең килсә ди, берәр изгелек кылгач ди, әгәр дә кешеләрдән рәхмәт сүзе көтәсең икән ди, мактауларын өмет итәсең икән, бел ди, син моны әҗр савап өчен эшләмәгәнсең ди. Син моны кешеләр өчен эшләгәнсең. Әгәр дә эшләдең дә, все, Аллаһ Тәала кабул кылсын, әҗр савап бирсен дип, все, ниттең икән? Все, монсы инде ди, әлхәмдүлилләһ ихлас. Но кем генә сиңа изгелек кылмасын, кем генә сиңа яхшылык кылмасын, монсы рәхмәт әйтеп белергә кирәк. Без кылдык икән, без көтмик. Әмма безгә кылдылар икән изгелек, безнең балаларыбызга, безнең гаиләгә рәхмәт әйтә белергә кирәк. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм "Мен ла яшкурун нас ла яшкуруллаһ" ди. Кем кешеләргә рәхмәтен белдертә белми ди, кешеләргә рәхмәтле була белми ди, рәхмәт сиңа, Аллаһ әҗрен бирсен сиңа, Аллаһның рәхмәте булсын сиңа булыштың, эшләдең дип, ул Аллаһка да рәхмәтсез ди. Бүген көндә рәхмәт әйтә белмибез. Вообще бүген балалар түгел, олылар рәхмәт әйтә белми бүген. Biz әйтәбез, менә балалар исәнләшә белми, рәхмәт әйтә белми. Каян алар рәхмәт әйтә белсен, аларның әти-әниләре рәхмәт әйтә белми. Кемнән өйрәнсеннәр, кәдә әти-әниләре, әби-бабайлары рәхмәт әйтә белми. Бүген рәхмәт әйтә белү юк. Хәерлек, изгелек кыласың, как ничего не бывало. Шулай булырга тиеш. Әмма кешегә рәхмәт әйтә белмәү, Аллаһка рәхмәтсез булу. Аллаһ Субханаһу ва тааля барчабызга да шушы аят хадисләр белән вәгазьләнеп, һәр гамәлебезне ихластан булып, Аллаһ Тәгаләгә дә, адәм балаларына да инде рәхмәтле булып, шушы изгелекләребез сәбәпле гөнаһларыбыздан арынып, чистарынып, пакланып, күңелләребезне сафландырып, бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхет сәгадәткә ирешеп, Фирдәүс җәннәтләренә, раян ишекләреннән керергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә. Субханакалла бихамдик ва ашһаду илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.